Информация ясап китсен Марат. Әйдә, әйдә. Камерасы ачады, беренче тапкыр. Әлбәттә, 21 гасыр укытучы эшлибез дә, 7 тәрбияче барысы алар безнең 154 укучыга белем тәрбия бирәләр. 2015-тән соң чыккан чыгарылыш укучыларыгызның киләчәк язмышлары ниндирәк хәлдә микән? Кайда, нишлиләр алар, кемнәр, нинди үзләрен үзләрен талант буларак тапкан балалар һәм шушы татар теленә җаны тәне белән бирелгәнлеге аларның нинди нинди хезмәт язмыш биографиясендә сизелә микән, ә? Берсен бүген күрсәтәбез. Укытучылар составына килгәндә инде безнең югары категорияне арттыру өстендә эшлибез һәм инде 64% бүгенге көндә тәшкил итә. Секунд, ә мәсәлән, ярар. Монда шул ук норматив, тегендә балалар күбрәк, монда бер класс комплектта 12 бала. Бик китиләр алар. Шулай итеп энтузиастлар алар. Алар Алар ошый. Алар Болар бик күп грант та ала, бик күп ниләр дә, өстәмә премияләр алалар. Шулар исәбенә инде бай Алар әйберне бик чыгалар. күп конкурсларда җиңүчеләр, шуның шуның нәтиҗәсендә үзләрен тулыландыралар үзләрен. Кадинский, аларда бит 25%. Монда андый нәрсә юк. Юк, ансы бар аның. Бар, әз ул, Әз ул, әз, әз, әз ул. Но, Марат бай, бу бит инде менә, менә ул, ул проблема ул. Ул Мин соңрак бит инде менә азрак тынычлангач президентка керәсе була бит инде. Бу комиссиягә бәйле эшләр буенча да. Татар теле безнең әңгәмә, әңгәмә вакытыннан соң тикшерәбез. Ә сезнең татар теле буенча белемен, билгеләрен, өлгерешен Ансы карыйсыз инде да бит инде. карыйбыз. Марат бай, Монда бит инде монда бит инде максат барыбер нирәк инде. Әгәр дә без татар телен белмәй, боларны алмасак булдыр өстә. Монда бирә балаларын үзе татар, но баласы татарны белмәгән ниләр дә килә. Менә татар Аның шулай хупларга кирәк инде. Сезнең кебек, сезнең кебек әтне дә юк. Сезнең кебек теге 95-98% татар яши торган районнарның район үзәкләрендә мәктәп татарча укытмаган мәктәпләр бу мондый күп. Килә, Шәйхин, менә бу Шәйхин беренче выпускникларның берсе, бу Казан федераль университетын бетереп. Килүче газетаның баш мөхәррире элемтәдә тордык. Шулай ук карантин эшләнгәндә бик зур ярдәм таба аласыз. Монда бөтен мәкаләләрдә җиңел телдә языла. Төзелеше, әдәбиле студия. Анда целый комплекс, анда и видеозапись, и звукозапись, шума, не, изоляция, аппаратура мощнейшая там. Татарча тәрҗемәсе бар. Изложение. Инша. Инша. Инша дигәч бик таныш. Аерылып бирелгән Дәрдемәнд өчен. Менә сезнең белән чит төбәкләрдән килгән балалар бармы кешеләрне? Сезнең классларда бармы чит төбәктән килгәннәр? Килеп менә Таҗикстаннан бар диләр, тагын каян бар диләр. Балалар юкмы, балалар юкмы? Юк, буларда безнең Мөслим районыннан да, әйме? Татарча белмичә сезнең сезнең гимназиягә татарча белмичә килгән балалар бармы? Укыдылармы соң менә сезнең укытучы? Бар инде, менә сезнең укыдылар, әйме? Татарча гына һәм уйнавы күңеллерәк булачак. Без моны шаблон итеп кенә ясадык. Без безнең көчне белер өчен. Дип атала, чөнки без персонажларга җан бирәбез. Иң мөһиме безнең мультфильмнар ул татар телендә. Яшәгән булган бер әби. Икенче проектыбыз ул Әлифба. Бу проект башлангыч классларга кызыклы форматта өйрәнү өчен килеп чыгарылган. Мәсәлән, А хәрефенә бассак, Т-т-т килеп, әле бер баштан, икенче баштан җокып сөйли. Улар без бана Министерство культуры белән бергә башлап җибәргән идек. Иң әйбәт язучы балалар, иң әйбәт шигырь. Каи булды монда, сихозлар. Бирдек, бирдек, мана рәхмәт. Татарлар инде болай. Синең бераз сиссия. Балалар белән берлектә. Дәүләт җыр һәм бию ансамбленә укырга Казан утлары исемендәге аның биографиясе белән тормыш юлы белән таныштырабыз. Авызың ачык нидер юк. Ямьсез тешләре. Сәхнә костюмнары бүләк итүчеләр юк. Кызганычка каршы юк. Кызганычка каршы юк, менә 60-70 еллар. Бик күп районнарда үзләренең